То, что это интересно, нужно, здесь сомнений нет. Спасибо большое. Юлларда асфальт бетон катламының сыйфатын яхшырту мөһим мәсьәләләрнең берсе ди Рөстәм Миңнеханов. КФУ галимнәре юл салганда вак ташларны ныграк итеп тоташтыручы матдәләр кулланырга тәкъдим итә. Шулай эшләгәндә юлларда буразналар барлыкка килмәячәк дип ышандыралар. Асфальт чыдан була. Татарстан рәисе юл хуҗалыгы һәм транспорт министрлыгына бу мәсьәләне өйрәнергә кушты. Конечно, на бетонные дороги надо переходить. Мы через каждые 3-4 года верхний слой должны менять. Знаете, это какие деньги? Давайте более экспериментальных площадок надо расширить. Шли без окисленные битумларда. Европа шли неокисленные битумларда. Ой, это мне шул технология вообще керекти. Ул технология көчер өчен безнең битумнар каян килеп чыга. Башта без алабыз бензин алабыз, мотор фракцион алабыз, аннан калганнан инде безнең шул окисленный килеп чыга. Иннополистагы компания пилотсыз оча торган җайланмалардан киңрәк файдаланырга киңәш итә. Аларны хуҗалык эшләренең үтәлешен контрольдә тоту буенча да иминлек мәсьәләсендә дә кулланырга була диләр. Мы можем сделать так, что Без автоматлаштырылган һәм цифрлы җайланмалар ясыйбыз. Мисал өчен иминлек буенча көйләнгәннәре дә бар. Алар тәртип бузучы дронны күреп ала, аны тота һәм махсус сеткасына салып, яңадан тиешле урынга ачып китә. Пилотсыз оча торган җайланмаларны хәзер Себердә якын көнчыгышта сынап карыйлар. Алар Иннополиста җитештереләчәк. Пригласим специалистов вот наших энергетических, нефтехимических, нефтяных компаний, особенно нефтехимические энергетика, там где 24, вот пороховой у нас есть. Бүгенге җыелышта күтәрелгән төп мәсьәлә чит ил продукциясына лаеклы алмаш әзерләү һәм үзебезнең заманча технологияләрне алга сөрү. Моның өчен төрле сәнәгать оешмалары фән белән даими элемтәдә булырга һәм уртак хезмәттәшлек алып барырга тиеш. КФУ галимнәре Татарстанда төрле технологияләрне сынап карау өчен мәйдан булдырырга кирәк ди. Бу нефть чыгару тармагы өчен бигрәк тә әһәмиятле. Рөстәм Миңнеханов моны хуплады, әлеге максатта Татнефть җәмгыяте полигонын да файдаланырга мөмкин. Вязкасы зуррак, авырлыгы зуррак, аны хәзер чыгару, нефтьне чыгару авыррак, күп кирәк, химия кирәк, йылы кирәк, энергия кирәк, акча кирәк. Бик кыйммәткә төшә ул. Мәскәүдән килгән белгечләр үзебездә җитештерелгән кибер иминлек технологияләр турында сөйләде. Аларны төрле тармакта кулланып була диләр. Рөстәм Миңнеханов галимнәргә һәм тиешле оешмаларга бүген тәкъдим ителгән барлык проектларны җентекләп өйрәнергә кушты. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.